Hayırlı gün, kaderli dostlar, hem konaklar, hem туғанlar. Бәйрәмебезгә рәхим итегез. Добрый день, дорогие друзья и гости нашего праздника! Нидә бүген көннәре иде? Нидә кунаклар килгәннәр? Менә бүген бии балалар килә. Кайда микән минем кызларым? Бии торган кызлар, бергәләшеп бии балыйлар.
Татарский ансамбль «Наран». И встречаем следующих участников. Народный татарский